Җырчы Гөлнара Тимерҗанова бигрәк әллә кемгә куя үзе. Әле суд юлында йөреп туймаган икән. Шуңа ирләре дә ташлаган әшәке икән үзе. Интернетта шулай дип язалар. Сәннәрмесез? Бу Әйчи каналы. Минем исемем Ленар. Мин Мәскәүдә яшәүче доктор егете. Кичә Әйчидә чыккан Гөлнара Тимерҗанова белән интервью социаль челтәрләрдә зур шау-шу тудырды. Исегезгә төшерәм, ике кеше, Билли белән Рузилә Бәдретдинова, Тимерҗанованың легендар мәхәббәт ялкыны җырын аның рөхсәтеннән башка гына җырлыйлар. Урал диме ни дисең моны? Интернеттагы комментарийларга карасаң, шаклар катасы. Бу Гөлнара бигрәк әллә кемгә куя үзен. Әле суд юлында йөреп туймаган икән дип яза ВКдагы Буа кызлары төркемендә Дамира Сөләйманова. Аңа өстәп Айсылу Сәхәпова булай ди. Шуңа ирләре дә ташлаган, үзе әшәке икән. Шушы хәбәрне язган Айсылу ханым исә идеаль ир белән идеаль гаиләдә яшидер дигән якты өметтә кала. Ләкин Гөлнара Тимерҗанованың әшәкелеге нәрсәдә соң? Комментариядә языгыз әле, яме. Шул Буа кызлары төркемендә Резидә Галиева булай дип яза. Нишләр инде мескен? Җырын урлаганнар. Көлке. Резидә ханым, әйдәгез әле. Берәрсе өегезгә килеп 25 ел буе җыйган бар мал-мөлкәтегезне басып китсен әле. Шушы хәлдән соң да көләрсез микән? Әлфия Закирьянованың да фикерен карап кит. Тимерҗанова бу җырны 25 ел гына җырлый бит инде. Шуңардан башка җыры да юк бугай ди. Әлфия ханым, нишләп булмасын? Өйдә бура булмасын, йолдызлар яннары кебек хитларны белмисезме әллә? Хәтер начарланганда Ноопеп дигән дару булыша диләр. Язып куегыз, кирәге чыгар, яме. Дуслар, шундыйрак бер ситуацияны күз алды. Әйтик, сез бозау аласыз ди. Аны асрыйсыз, ул сыер булып җитешә, мул итеп сөт бирә. Сөтне сатудан акча да ярыйсы гына кереп бара. Көннәрдән бер көнне сыерыгызны алып чыгып китәләр ди. Сез сыерсыз, ягъни сөтсез дә, акчасыз да, итсез дә каласыз. Көлкеме? Мәхәббәт ялкыны җырын иҗат итүгә, аны танытуга, халыкка чыгаруга күпме акча, вакыт һәм көч киткәнен иҗат кешесе үзе генә аңлый һәм белә. Шушы комментарийларга карасак, халкыбызның бер акыллы сүзе искә төшә. Эчендәгесе шунда. Инде дә сау булып торыгыз.